Татарстанда быйыл республика күләм программа буенча 200 чакрым яңа юл салына, 6 яңа күпер төзелә. Юлда йөрү газап түгел, рәхәт булырга тиеш. Трассаның тигез булуыннан тыш иминлек таләпләрендә үтәү шарт. Моның өчен хәрәкәтләр еш була торган урыннарны ремонтлыйлар. Алексеевск һәм Чистай районнарындагы эш барышы белән Илдар Сафиуллин танышты. Хәзерге вакытта без Чистай районының Иске Иванаева авылында чын мәгънәсендә тарихи кырылмада басып торабыз. Әлеге күперне инкыйлабка кадәр төзегән булганнар. Әлбәттә, 100 елдан артык тарихы булуы белән ул әлеге авыл халкына бик кадерле булса да, еллар үзенекен иткән күпер бик нык таушалган. Моннан транспортерлар белән түгел, хәтта җәяү үтеп йөрдә бик куркыныч. Ләкин авыл халкына күрше урамга ничек чыгасы дип борчыласы юк. Янәшәдә үк менә шундый яңа күпер төзелеп килә. Аннан машиналар белән генә түгел, хәтта җәяүләр өчен үтәргә дә тротуар булачак. Кыскасы, авылның киләчәге дә нәкъ менә шу яңа күпер кебек ышанычлы һәм нык дигән сүз. Любовь Баранова бу авылда яшәүче өлкән кешеләрнең берсе, күпер төзелешен карап туруда күңелгә рәхәт ди. Елганың икенче ягында урнашкан күрше урамга урау юл аша йөрүләр хәзер тарихта гына калачак. Елганың теге ягында зират урнашкан Чистайга барганда да шул якка чыгабыз. Анда автобус ремонты юк. Күпер салсыннар дип төрле җиргә мөрәҗәгать иттек. Әлеге күперне быел яз төзи башлаганнар. Ринат Салих әйтүенчә, эш график буенча бара, заманча технологиялар кулланыла. Шушы каралмада 6 техника һәм 16 кеше эшли. Күпернең озынлыгы 53 метр, киңлеге 7 метр. Октябрь азагында эшләрне тамамларга план корабыз. Республикада трассаларның тигез, уңайлы булуыннан тыш иминлек мәсьәләләренә дә зур игътибар бирелә. Юл хәрәкәте еш була торган урыннар заманча таләпләргә туры китереп эшләнелә. Алексеевск районындагы юл участогында хәзер куркыныч урынны тигезлиләр. Хәзерге көндә җирләрне күтәрәбез. Элегрәк ничә еллар буена инде бу елларда авариялар булгалар еш. Особенно кыш көннәрендә менә шушы хәрәкәтләрне бетерү исәбеннән, иминлек исәбеннән бу төзелешләр барлар. Чөнки чыкырыймы шуңа? Чөнки дә бик чыкырыйды. Яңа гына ясалган бу кырылмадан мәсәлән яңгыр сулары өчен махсус улак куелган. Пычрак су елгага кушылмый. Установлена система электропастух. Монда электр көтүче дип аталган җайланма урнаштырылган. Аның ярдәмендә аланда йөрүче хайваннар елгага төшмәй, бату куркынычы юк. Юлның сыйфатына менә монда нигез салына дияргә була. Бу асфальт заводы. Әле күптән түгел генә заманча лаборатория төзелгән. Менә бу заводтан бөтен республика эшлибез инде. Күпме дип әйтик, менә көнлек норма ничәндә? Средний менә бу абызадан где-то 3000 тонна асфальт бетон чыгарабыз. Гомумән 2019 елда Татарстанда 94 километр юл салалар, 197 чакрым ремонтлана, 6 яңа күпер төзелә. Хәзерге вакытта эшнең 70% башкарылган. Ноябрь аенда объектлардагы ремонт эшләрен төгәлләү максаты куелган. Алексеевск һәм Чистай районнарыннан Илдар Сафиуллин, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы.